Күрәзмәт авылында яшәүче Гүзәлия һәм Илдар Шәйгәрдановларның йорт диварлары ук ерактан чәчәкле баннер белән каршы ала. Йорт үзе эчтән дә, тыштан да чәчәккә күмелгән. Гүзәлия ханым һәр чәчәк турында сәгатьләр буе сөйли ала. Анда минем азгына участок булуына карамастан, менә шушы әйттереп без үзебез инде Кулибиннар булгач турба бүгә торган әйбер ясаган идек. Шушы турба бүгә торган белән ясагач, менә шушы әйттереп бик җиңел генә, бик рәхәт кенә. Бу якта минем шушы әйтеп розалар баралар. Шушы бик яратам розаларны. Розаларның миндә 70-тән артык түрі бар инде хәзер. Һәр төрле тәҗрибәләр үткәрергә ярата Гүзәлия ханым. Яңа сорт виноградны безнең табигать шартларында сынап карыйсы килеп, бакчаның төньяк өлешендә виноградлык булдырган. Бу гараж артында минем Сибир ягында виноградны шушай үстереп карыйсым килде. Виноградны мин көньяклар өйнең инде көньякларына утыртып бетердем. Күбрәк итеп үстерәсе килде. Шуның өчен инде опытланып керәм. Төрле вакыт дигәндәй дамские пасекалар, витмины пальцы, банановые ножки, менә шушындай яңа төрле бананнарда үстерәм. Бакчада очраклы тишелеп чыккан бер генә үлән дә юк. Дару үсемлекләре тулы бер коллекция булдырырлык. Күп еллык чәчәкләр янәшәсендә синюха, валериана, бергамот, экинацея, мәтрүшкә, ике төрле чабыр үләне, тагын әллә нинди дару үсемлекләре берничә ел эчендә үрчергә дә өлгергән. Минем монда 20 төрле хризантема бар. Алар инде төрле корейский да бар монда, мультифлора да бар, тагын башка төрле яшел һәм странныйрак теге яңа төрле, ят төрле хризантемалар да бар. Хәзер менә бу кыраулар төшә башлагач, без моны кисәбез төптән 5 сантиметр гына калдырып. Кисәбез дә и калганыннан булардан ширинки ясап, менә шушы дип кенә ширинки ясап, буларны стаканнарга утыртабыз, яки помидор соутына күпләп инде, яки бер тортмага күпләп шушы итеп төбенә инде соутны бит салып калдырабыз, һәм инде өстенә балчык салып шушы итеп утыртып чыгабыз. Кыяр, помидор бурычларының нинди генә сортлары юк монда. Экзотик җимешләр өчен аерым теплица булдырылган. Безнең якларда кайсыларын үстереп булганын өйрәнеп, Кырымнан, Ростовтан үсентеләр кайтарты Гүзәлия ханым. Мондый җимешләрне үстерә башлаганына инде 7 ел булган. Минем дә күптәннән хыялым бар иде спекуль үстерергә дигән. Орлыгын сатып алдым да мин моны өйдә утырттым кыш көне. Бер төп кенә чыкты да, бу шушлай бик матур камыш булып үсә башлады өйдә. Әйтәм, туктам, әйтәм, син интегә утырма, әйтәм, бик күп суны бетерәсең дип, мин аны җиргә күчереп утыртырга булдым. Менә шушы бер генә төп бу, менә шуның кадәр урман кебек менә шушы. Мин дә моны сораган кешеләргә, менә шушы дисплейлар өлгергән нәрен инде мин кешеләргә биреп торам инде. Кызыксынучанлыгы, тыңгысызлыгы, эш сөючәнлеге белән сокландыра торган кеше Гүзәлия ханым. Шулай булмаса, җиргә төрткән һәр үсемлеге тамыр җибәрмәс, һәр орлыгы тишелмәс иде. Һәрберсе балаларны яраткан кебек кочып иркәлә үстерә. Шуңа күрә дә алар ел әйләнәсе сулы чәчәкләр, татлы җимешләр белән куандыра. Бу бакчага килеп сәгатьләр буе лекция тыңларга, ят үсемлекләрне өйрәнергә, акыл гына түгел, хис дөньяны да баетып кайтырга була. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.